şeşe güttürülü Başkalarga күздә салмыйм сине күргәннән бирле. Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының икенче өлешендә урнашкан фонтан 1 майда янәдән эшли башлады. Төрле төстәге утлар һәм талгын музыка астында чыгып утыручы фонтанны шәһәр халкы үз итеп өлгергән иде инде. Ачылыш чарасына шактый зәйлеләр һәм шәһәребез кунаклары җыелган. ABM проекты музыкантлары халыкка үзләренең матур чыгышларын бүләк итә. Яз һәм хезмәт бәйрәмендә халык рәхәтләнеп ял итә. Энергетик мәдәният йорты каршындагы фонтаннар да үз эшен башлады. Ел сайын фонтаннар сезоны ачылу чарасы йөзләгән зәйлеләрне үзенә җыя. Love Story Extreme Show чыгышлары исә бәйрәм кунакларын таң калдырды. Бу кичтә халык рәхәтләнеп ял итте, биеде, иҗат коллективларына кушылып җырлады. Яз һәм хезмәт бәйрәме зәйде салют белән тәмамланды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.